Быйыл Казан федераль университетында татар халық хоры ыйышуга 55 ел тула. Аның сәнгать җитәкчесе Ирнис Рахимуллин 1967 елдан бирле студентларына татар җырларын югары дәрәҗәдә башкарга өйрәтә. Аның үзе турында югалмас моң иясе һәм алыштыргысыз җитәкче диләр. Милли көйләрне, моңны башка төбәкләрдә дә танытуга зур өлеш кертә ул. Хорда чыгыш ясаучы егет һәм кызлар белән Инзилә Хөсәенова танышып кайтты. Башларында калфак һәм түбәтәйләр, өсләрендә милли костюмнар, ә залда исә татар халык җырлары яңгырый. Бу Казан федераль университетының татар халык хоры. Быел аның оешуына 55 ел. Алыштыргысыз җитәкчесе Ирнис Рахимуллин исә яшь буынга татар моңы нигезендә милли музыкаль тәрбия бирүне төп максат итеп куя. 55 ел күп тә, әмма бер мизгел кебек үтте. Мизгел үтә кашан бу гомер бәхетле була. Музыка татар халык көйләре байыта бөтен дөньяның сәнгатьне. Байыта киметмей бер кашанда. Хор 1967 елда оеша, ә 1976 елда исә аңа халык хоры исемен бирәләр. Аның 55 еллык эшләү дәверендә биредә ничә буын алышына, танылган шәхесләр зур сәхнәләргә күтәрелә. Хәзер исә биредә студентлар, аспирантлар, университет хезмәткәрләре чыгыш ясый. Беренче репетицияга килгәндә үк мине Ирнис абый тыңлап карап, төрле ритмнарны кагып сугып карап, җырлатып карап, чыннан да ул мине кабул итте. Хәзер инде мин күрәсез 6 ел монда йөрим. Татар халык хоры булганга ул менә татар телен бер яктан саклап бара бит инде. Татар моңын саклап калу өчен һәрвакыт. Чөнки мондый моңны бик күп җирдә таба алмый хәзер вакытта. Хорның уңышы шул Ирнис абыйның тырышлыгыннан, осталыгыннан тора. Безнең коллектив тулысынча Ирнис абыйның энтузиазмына, аның чын күңелдән йөрәк җылысын биреп эшләвенә нигезләнгән. Хорда үз вакытында Зилә Сөнгатуллина, Руслан Дәминов, Роберт Миңнуллин, Газинур Мурат, Илдар Кыямов кебек танылган шәхесләр дә катнашкан. Чынлап та менә бу сәхнә минем иң беренче сәхнәм Казандагы. Миңа ул чакта 19 яшь иде. Шушы хор белән танышып китүем шуннан башланды. Мин уйлыйм, бик зур тәрбия дип безнең Татарстанда менә шулай татар җырларын, татар классикасын һәм татар халык җырларын алар җырлыйлар. Хор Татарстанның төрле районнарында, Мәскәү, Санкт-Петербург, Хельсинки, Самара, Йошкар-Ола кебек шәһәрләрдә була. Халык җырына тирән мәхәббәт уяту, татар композиторлары әсәрләре белән танышу, республика хорын яңа биеклекләргә күтәрүне киләчәктә дә дәвам итәргә планлаштыралар. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Яңа атна менә шундый хәбәрләрдән башладык. Безнең чыгарылыш